ХСР ұйышуға 100 ел. Дәулетшілікні тұрғызу турында бірінші тапшыруда сөйлешкен едік. Бүгін теманың давамы. Эфирда таяны нұқтасы тапшыруы студияда Алмаз Афиятов есәмісіз. Қайырлы кеш, мұқтарам қонақлар. Бірінші тапшыруда біз енді бек көп мәғлумат алған едік, нәкмін әлігі шырға нәрселер кетірген деп. Демек, әлігі қарар қабыл етілгеннен соң тұрмыш нешік өзгерді деп бәлейсіз? Индус әфенді. Мына мында біз өзіміздің территория турында, шыннан да татарның 25% гына келе мында. Әбет әгер дә беренче менә шушы билгеле проектны гына карасак та 27 май 20 ел анда бире һәм Бәләбәй иязләре плебисцит рәвешендә Татарстанга кирергә мөмкин дип язылган. Димәк, менә шушы 2 ияз кергән булса, безнең процент бермә-бер арта иде. Аннан соң инде әлбәттә күрсәтеләдәге Самар өлкәсе, Самар губернасы, Сембер губернасы, Вятка губернасы, анда тирә ягында татарлар бөтенесе. Шуның өчен менә монда безгә әлбәттә карарга кирәк, чагыштырып менә син дөрес әйттең, Идел Урал. Шуның өчен дә барлыкка килә заманында Идел Урал идеясе. Менә шу татарның күпчелеген шушы Идел Уралда укмаштырып бер дәүләт итү. Шушы идея барлыкка килә. Менә Идел Уралны төрлечә әлбәттә әйтәләр. Менә ул татарлар Россиядан чыгып китү өчен төзелгән, тегедә бу дип әллә нәрсә сөйлиләр бүген дә. Ләкин карасыннар, газеталарда басылып чыккан документларда да язылган, нинди вакаләтләр Россия үзәгендә кала, кайсылары Татарстанда бөтенесе күрсәтелгән. Димәк, менә бу договорлы принцип шул вакытта ук барлыкка килгән, аны татарлар тәкъдим иткән. Әгәр дә шушы вариант тормышка ашкан булса, бәлки Россия бүген бөтенләй башка булыр. Ләкин халык ничек яши башлаган соң? Ирек зурайганмы? Ничек уйлыйсыз, Раил әфәнде? Монда ниндирәк үзгәрешләр кичергән төп халык дип әйтик инде. Менә минем Индусова әйткән проблеманы тагын бер-ике сүз әйтәсе килә. Менә татарлар арасында сәясәт көчле булган бит инде, әйме? Фикерләр дә бик күп булган. Бердәмлек булмагандыр дип уйлыйм мин. Әйтик, менә башкортларда бер лидер булса, Заки Вәлиди, татарларда лидерлар бик күп булган. Һәм инде менә шушы Идел Урал идеясын барлыкка килгәч, Мәскәүлеләр, большевиклар дип әйтик инде, алар менә шушы татар-башкорт идеясын бирәләр. Аның карасаң, шикләре бер. Ләкин шул ук татар-башкорт республикасын оештыра башлагач, шунда ук шул идеяны бетерәләр. Һәм башкортларга бирәләр автономия. Минем аннан соң менә бу татар халкы бик сибелгән. Әйтик, Садри Максудиның аның фикере, логика тоже булган анда. Ул менә шул милли мәдәният автономия яклы булган бит инде, билгеле. Аның сүзе буенча татарлар Сибирдә дә торалар. Әтик Астрахан өлкәсендә дә торалар, Түбән Новгород өлкәсендә дә торалар. Бәлки аның фикере буенча бик киң рәвештә менә шушы милли мәдәният автономия идеясын ашырга дип тәкъдим иткән инде ул. Кабат әйтәм, фикерләр бик күп булган, лидерлар бик күп булган. Шул сәбәпле миңа калса бердәмлек башкортларда шикелле булмагандыр дип уйлыйм. Лидерлар күп булып, бу очракта комачаулый булып чыга бит инде. Мин шулай дип уйлыйм. Фикерләргә булган шул лидерлар. Хәзер сезнең сорауга җавап, әйме. 20 ел, әлбәттә, бәйрәм рәвешендә кабул иткән халык. Без аны беләбез, фотографиялар буенча да, башка төрле документлар буенча да, әйме. Рухланган, нишләп үзенең дәүләтчелеге булды. Әмма 21 елны алып карагыз, әйме. Шул тикле авыр вакыт бит. Монда ачлык вакытын сөйләп тә торасы түгел инде. 400 мең кеше халак була, ачтан үлә шушы елларда. Әйе. Татарстанда. Аннан соң әкренләп кенә тернәкләнә башлый бит безнең Татарстан. Тернәкләнү гомумән ул бик кызык чор менә. Әйме. Үзебезнең телдә бөтен документлар языла. Документлар канцелярияда бер кем тыймый аны. Халыкка шул кирәк. Ул бит бик өметләндерә торган нәрсә. Менә халык үзе теләгәнне Совет дәүләте бирде. Киләчәктә тагын да яхшырак нәрсә көтә инде халык, әйме. Аннан соң башка нәрсәләр буенча. Менә без барыбыз да гыйлем кешеләре.
алып карагыз тарих фәнен, ничек үсеп китә. Шулай бит, археологиядә үсә, менә дигән галимнәр барлыкка килә, язучылар галим булып китә, Галимҗан Ибраһимов мәсәлән, татар фән җәмгыяте, научное общество Татарстан, менә шундый җәмгыятьләр барлыкка килә, музейлар төзелә башлый, инде экспозициясын үзгәртү турында сөйләү алып барыла. Ягъни ниндидер яңарыш күзәтелә. Авырлык белән барса да, барыбер. Аннан соң әле бу вакытларны 30-нчы елларда сагынып сөйләргә туры киләчәк. Чөнки теге татар телендә язуны бетерә башлар әкренләп, әйме. Инде Совет хөкүмәте иркенләп яшәргә мөмкинлек бирми башлый. Һәм без бу 100 еллыкны менә ничә чорга бүлеп өйрәнергә тиеш, һәм ничә чорга бүлергә була дип саныйсыз? Мәсәлән, сез. Татар-башкорт проблемасын күтәрдек. Республика идеясы, Татар-башкорт республикасы. Ул идеяны аңа чын мәгънәсендә ышана Мулла Нурвахитов. Аңа ышана Галимҗан Ибраһимов. Ләкин бу идея чыннан да Идел Урал штатын юкка чыгару өчен. Чөнки аның территориясы шул ук. Әйтәләр, нәрсәгә сезгә көрәшеп торырга? Менә бирәбез сезгә шул территорияны. Бит монда нәрсә бар? Бер мәсьәлә халык үзе игълан итә үзенең дәүләтчелеген. Икенчесе декрет рәвешендә. Декретны кем чыгара, ул декретның хуҗасы аны кире ала дала. Менә монда башкортлар безнең белән аерма шунда. Безгә декретлы республика туры килде. Башкортларның игълан ителгән республикасы танылган үзләренеке, үзләре игълан ителгән. Менә бу аерманы онытырга ярамый. Бер генә каршылыклы фикер генә бар. Минемчә, Татар-Башкорт республикасы идеясы ул ныклырак. Теге проект Идел Урал республикасына караганда, чөнки Идел Урал республикасының проектына без карасак, ул шундый классик форматта федератив республика булырга тиеш булган. То есть анда татар да, башкортның да милли республикасы әйтеп булмай. Анда һәр милләт, татар, башкорт, урыс, анда мари, мордва, чуваш, аларның бу республика эчендә аерым хукуклары булган, аерым фракциялары булырга тиеш булган парламентта, и моны без Татар республикасы дип әйтә алмыйбыз. Именно Татар-Башкорт республикасы ул ныклырак проект, чөнки ул именно милли проект, милли дәүләт, милли автономия буларак төзелгән. Шуңа күрә минемчә без инде Татар-Башкорт проектын тормышка ашырган булсак, ул безнең татар халкы өчен, татар милләте өчен иң югары, иң сыйфатлы проект булыр иде. Бик дөрес син әйткән нәрсә. Чөнки менә бу Татар-Башкорт республикасы бар бит Зәки Вәлиди дигән кеше, башкортның юлбашчысы. Ул менә шушы проект Татар-Башкорт республикасы проектка барлыкка килгәч, әйтә, яза. Сез бу республиканы Татар республикасы гына дип атагыз. Чөнки мондагы ашчылык башкорт моңа һич кенә дә үпкәләмәс ди. Менә ул нәрсә дә бар. Андый мөмкинлек тә бар иде. Ни өчен дигәндә, тагын кабатлап әйтәм, Зәки Вәлиди шәһәрдән курка. Авыл, аларның башкалары да курккан. Ул даже татарларга да әйтә, Казанны алмагыз, Казанны алсагыз, республикагызны югалтасыз дип. Сырау этапларга килгәндә, монда Татарстанның үзенең этапларын Совет дәүләтенең этапларынан айыручы итендер. Инде беренче этап әлбәттә ул Ленин, инде 17нче елдан башлап, Ленин да бит инде 17нче елның революциядан соң ул дәүләтчелек рәвешен беркем дә белмәгән. Нәпкә кадәр алар аптыраганнар. Алар инде классларны битерик, бөтен нәрсәне битерик, без ниндидер коммунизм дигән идея белән яшәгәннәр. 21нче елны гына нинди дә булса, дәүләтчелекнең рәвешләре барлыкка килә. Аннан соң инде Ленин этабы биткәннән соң Сталин этабы башлана. Сталин әкрен ул НЭПны да, ул НЭП ул тоталитар система булмаган, ул авторитар система булган. Анда инде Сталин әкрен аны битерә. Һәм икенче чор инде ул менә Никита Сергеевич Хрущев килгәч, ул шул ук тоталитар система әзрәк йомшый. Менә ул Хрущев системасы инде ул Брежнев, Горбачевларга кадәр дәвам итә. Аннан соң инде менә перестройка чоры башлана. Без дә Татарстан менә шул этапларда яшәдек инде. Монда Совет чорын әлбәттә акка карага гына бүлеп яхшы, начар дип әйтеп булмый. Менә Фаяз әфәнде әйтте инде ул, чыннан да менә без, мәсәлән, мин Казан дәүләт университетына кирдем укырга. Мин әйтәм, мин татар мәктәбен бетердем, татарча имтихан. Даишев, мәрхүм, ул миңа татарча имтихан бирергә рөхсәт бирделәр.
Хәзер койда менә татарча килеп укырга керергә мөмкин татар телендә. Тел буенча, аннары менә шул ук фән өлкәсендә. Әмма ләкин менә икътисади яктан әлбәттә тормыш дәрәҗәсе түбән иде. Без бит инде совет чорында яшәгән кешеләр шуңа күрә беләбез. Мәсәлән, мин башлангыч класста укыйм. Эш хакы юк, труда дни инде ул, былай сузып баралар, анда нәрсәдер бирәләр. Безгә аякка кием, өскә кием кирәк. Безнең әни әби кыяр үстерә, кыяр саталар, арча базарына барып, ягъни эш хакы юк, пенсия юк. Хәзер мин инде бу 70-нче еллар, 70-нче елларда мин хәр укырга кирдем, паспорт юк. Мин инде барып алып кайтканнан соң кәгазь укырга кирдем дип. Шуңа күрә ул совет чорының менә бик тискәре крепостной правоны хәтерләткән яклары да бар инде икътисади яктан да. Әмма ләкин менә тел ягыннан без татар мәктәбендә укыдык, татарча укырга кирдек, аннан уку мөмкинлекләре бар иде. Шуңа күрә бөтенесен бетереп, совет чоры бик начар дип сөйләп, ул да дөрес булмас иде. Безне бояу белән генә буярга ярамый һеч кенә дә. Совет чорында Опера, балет, берничә симфоник музыка барлыкка килде. Аның шуннан да плюслары бик күп. Монда үсеш ягыннан киткәннәр инде. Үсеш ягыннан совет чорын без бүләргә тиеш. Әлбәттә, 20-нче елдан башласак, татар мәдәнияте, татар милләте ул 20-нче елларда үсте. Менә инде 30-нчы елларның уртасыннан башласак, менә без тарихчы буларак белән, мин тарихчы буларак карап анализировать итәм. Рәсәй Совет Союзындагы тарихка карата дәүләтнең концепциясе үзгәргән вакытта, анда милли сәясәттә үзгәрә башлый. Беренчедән 30-нчы еллар уртасында яңадан тегенде империя символларына кайта башлый, Сталин кайтарта. То есть Александр Невский, Яуз Иван турында кинолар төшерәләр, китаплар яза башлыйлар. Һәм шул ук вакытта без карасак бит әкренләп кенә уже татар мәдәниятенә дә, бүтән халыклар мәдәниятенә дә басым башлана. Именно шул вакытта 30-нчы еллар азагында урыс телен милли мәктәпләрдә укыту дигән документ чыга. И шул вакытта әкренләп кенә милли телләрне бетерә башлыйлар. 40-нчы елларны без беләбез бит инде сугыш вакытында татарларның Идегәй дастанын өйрәнергә рөхсәт ителмәй, Идегәй чыгарылган китап типографиядан алына. Аннары Алтын Урда тарихын өйрәнмәскә безгә кушыла. Инде 50-нче еллардан башласак, без күрәбез, анда уже әкренләп кенә татар мәктәпләрен бетерү процессы. Башта ул шәһәрләрдә бетә, инде 80-нче елларга килеп җитсәк, без инде беләбез, Казанда бер генә, ике генә татар мәктәбе кала. Башка юнәлешләр буенча нинди үсеш булган, бу хакта без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянып тапшыруы без бүген тарихчылар белән сөйләшәбез, әңгәмә корабыз. Әскәр әфәнде, сез менә ничек уйлыйсыз? Әлеге чорларга бүлеп татар халкының үсеше, менә шул ук без инде әйтеп килек бик авыр чорлар кичергән беренче этапта дип әйтте. Кайчан башлана үсеш дип саныйсыз? Монда үсеш турында сөйләгәндә, иң беренче менә безнең халкыбыз өчен республика төзелешенең әһәмияте нәкъ менә 1920 елдан башлап безнең халкыбызның рәсми исеме татар дигән исем гомум рәвештә гамәлгә кертелә. Моңа кадәр күп бәхәсләр, күп анда булган проблемалар, нәкъ менә республикабыз төзелгәч, рәсми рәвештә безнең халкыбыз инде теге болгар булып та түгел, анда мусульман булып та түгел, төрки татар дип та түгел, нәкъ менә татар дип атала башлый. Һәм бу инде безнең өчен бәлки милләт буларак оешуыбызның процессында бик мөһим роль уйнаган бер факт әйтер идем. Инде чорларга бүлгәндә монда бит проблема шундый, совет чорын хәзер аны төрлечә бүләләр. Сугышка кадәр чор булган, сугыштан соң чорлар. Монда периодларга, чорларга бүлү ул зур мәсьәлә түгел. Монда башка бер мәсьәлә дә бар. Без гомумән республикабызның эчендәге булган сәясәтне беренчедән гомум Советлар Союзының сәясәте эчендә генә карап тормыйча, үзебезнең эчке сәяси вазгыятыбызны да тикшергә тиеш булабыз. Мәсәлән, менә хәзерге вакытта безнең Али Исәнсау, Булат әфәнде Солтанбеков дигән тарихчы соңгы елларда безнең республика җитәкчеләре арасында булган күренекле шәхесләр турында бик кызыклы
китаплар, мәкаләләр бастырып бара. Менә Игнатьев дигән кеше булган, феномен бит инде. Үзе чекист, ләкин шул ук вакытта нәкъ менә Игнатьев тел мәсьәләсен күтәрә һәм шуның белән харап та була дигәндәй. Без бит монда хәзер теге милли яктан карыйбыз, менә безгә ничек җайлы булган, башкортларга ничек җайлы булган дигәндәй, сәясәт ул бит үзебездән генә тормый. Монда төрле көчләр, төрле фракцияләр бәрелешә. Һәм мин уйлыйм, менә хәзерге вакытта да күп кенә кешеләр инде күрәләр, хәзерге вазгыятта да төрле сәяси фиркалар бар. Ул вакытта да төрле карашлар булган һәм татар зыялылар арасында да кемдер латин хәрефләрен, кемдер гарәп хәрефләрен калдырга тырышкан, кемдер Советлар Союзын торгызу, булдыру өчен тырышкан. Чынлыкта бу сәяси вазгыят ул динамикада барган. Шуңа күрә бу динамиканы аңлар өчен безгә ниндидер бер стереотип белән яшәргә ярамый. Сез әйткән тел мәсьәләсен Рафик әфәнде сез дә күтәреп чыккан идегез. Менә монда графика мәсьәләсе. Ул татар өчен искиткеч авыр проблема. Ни өчен дигәндә, 1909 елны менә шушы графикада татарның 4040 исемле китабы чыга, миллионлаган тираж белән. 12 елны 352 китап исеме миллионлаган тираж белән. Һәм инде 13 елны 340. Ни өчен чагыштырам, ни өчен әйтәм? Бу руслардан соң беренче урында, грузиннарда да бу юк. Әрмәннәрдә дә юк, украиннарда да берсендә дә юк. Шуның өчен менә бу графиканы югалту, ул менә шулардан баш тарту, татарны баш тарту. Шуның өчен дә аңа каршы кешеләр күтәрелеп чыга. Булар югалмасын өчен. Без аны бүген дә сизәбез. Безнең җитми менә бүгенге көнне кадрларыбыз, шушы китапларны алып тикшерүче кадрларыбыз җитми, алар Тел юк. мәсьәләсе бүген дә әле актуаль ул. Ничек уйлыйсыз? Менә мәсәлән шул ук 100 ел элек булган, 50 ел элек булган вазгыять белән чагыштырганда хәзерге проблемалар һәм тел мәсьәләсен саклап калу дигән мәсьәләне күтәрү ни дәрәҗәдә актуаль дип уйлыйсыз? Ул чорда ул чыннан да менә телне саклау җиңелрәк булган, чөнки менә дини аң, милли аң бик көчле булган. Аны менә биредә Нураттин ул чыннан да безнең 30 елларга кадәр Совет чорында чәчәк атучыры, 37дә репрессия иң беренче татарларны бетергәннәр. Солтангалиев 23 елда башланып, татар иң беренче чиратта безнең зыялылар юкка чыккан. Инде яңа буын Совет зыялылары гына формалаша башлап, шуңаларның инде карашлары шактый бер калыпта булган. Но менә тел проблемасы чыннан да мәктәпләр, шәһәрләрдә бетә, ләкин менә татарның милли аңы мөгаен инде ул революциядан соң шактый буыннарга җиткән дип уйлыйм. Менә ул дин мәсьәләсендә дә шулай бит инде. Без 20-30 елларда дингә каршы нинди көрәш булган. Ләкин мин һаман инде үз мисалыма әйләнеп кайтам. Мәсәлән, минем әби бит инде ул 60-70 елларда ул чын мөселман, 5 вакыт намазлы, яулыклы. Димәк, менә ул дини традицияларга күпме соғышсалар да инде каршы. Әле ул традициялар бик 1-3-4 буын дәвам итеп, безнең әбиләргә кадәр барып җиткәннәр. Ә менә телдә дә шулай, телне тиз генә югалту, ул халык әлбәттә ул сәясәттә инде телне югалту буенча эш алып барылган, мәктәпләр ябылган, руслаштыру һәм башкалар. Ләкин ул шактый авыр барган. Бүген җиңеләйде, чөнки инде менә бу Халыкның күбесе авылларда яшәгән. Менә бу шулай ук бик мөһим фактор. Моны истә тотарга кирәк. Авыллар бетә, мәдәният бетә, тел бетә. Ну, Фаяз, менә бүген дә бит инде авылларда да хәзер кая барсаң да мәктәпләрдә русча сөйләшәләр. Ул элек без мәсәлән без укырга килдек, әле русча сөйләшүбез дә безнең җүнле түгел иде. Шуңа күрә мин аны бүген телне саклау проблемасы авырайды. Глобальләшүче бара, балалар интернетта, инде мәктәпләрдә рус теле һәм бүген телне саклау Совет чорына караганда да инде ул милләт өчен авыррак дип уйлыйм. Тел мәсьәләсеннән тыш тагын ниндирәк менә мәсәлән шул ук 100 ел элек, 50 ел элек белән чагыштырганда нинди проблемаларны чагыштырып карасак, хәзер нәкъ шундыйрак чор кичерәбез дип әйтеп була микән, Раил әфәнде? Беләсезме, менә 100 ел элек әйтик, менә 19-нчы гасырның азагы, 20-нчы гасырның башы, ул вакытта терминда бар бит, татарский ренессанс дигән бар име. Яңа интеллигенция барлыкка килә. Күпме мәдәният күтәрелә. Ләкин менә шу революциядән соң шул ук татар интеллигенция
шактый өлеше я репрессияларга, я читлегә китәләр. Аннан соң 30-нчы еллар барлыкка килә. Миңа калса, менә монда Рафик дустым сөйләде, ул без татар мәктәбендә калган. Мин мәсәлән 70-нче елларда Казанда урыс мәктәбендә укыдым. Чөнки татар мәктәпләрен бетерделәр. Мин хәтерлим, без класста аның битендә 50% татарлар, 50% урыслар. Без инде 5-нче класска кадәр аралашабыз, дуслашып йөрибез. Теге син татармы, урыс дигән сораулар юк иде. Хәер тарих дәресе. Инсавый. Рассказы по истории СССР. Татаро-монгольское нашествие. Менә шунда сораулар китте. Ты что, татарин? Менә миңа калса шул чырлар кайтмасмы икән. Шуңа бик борчылам мин. Чөнки менә без хәтерлим 90-нчы елларда без инде күп дәреслектәр чыгардык. Татар тарихы буенча сәгатьләр бар иде мәктәптә. Укышлар укыттылар, татар телен укыттылар. Бүгенге көндә татар теле юк, Татарстан тарихы юк. Әнә хәзер күп мәсьәләләр единая российская нация турында. Менә миңа калса шулай әйберләр мине бик каты борчый. Чыннан да шулай булырмы икән? Ничек уйлыйсыз? Сез килешәсезме? Минемчә, мин килешәм менә бу әйткән сүзләр белән, Равил әфәнденең. Хәзерге караганда 100 ел элегрәк караганда, әлбәттә 30 ел элегрәк караганда да без Татарстан суверенитет төзегән вакыт белән чагыштырсак, безнең хәл шактый авыррак. Безнең инде җиңелрәк нәрсәсе генә бар, татарлар арасында яңадан байлар, теге татар бай элитасы үсте дип әйтә алабыз да бит, ләкин ул бай элита татарның милләтенең интересларына эшләми. Без инде 20-нче гасырдагы башындагы безнең татар элитасын карасак, андагы татар байлары алар үз акчаларын үз яшәү өчен генә түгел, милләт өчен кулланадыр. Инде бүтән факторлардан барып китсәк әйбит, әлбәттә тел мәсьәләсе, мәдәният мәсьәләсе булса да, безнең хәлләр хәзер шактый авыррак. Ансы беренче момент. Икенче момент чын барлыкта, безнең менә тел проблемасы ул икенче теге ел гына күтәрелмәде, ул уже минемчә бер 10-15 ел бара бит проблема. Без инде хәзер күрәбез, безнең тарихи хәтергә дә басымнар арта башлый. Менә без телне югалтып барабыз бит. Ләкин без тарихи хәтеребезне югалтсак, без үзебезне менә шундый теге төзелгән уртаклы Россия милләте дип үзебезне хис итә башласак, татарлар, без үзебезне милләт буларак шул вакытта югалтабыз чак. Менә безне иң соңгы саклаган әйбер әле тарихи хәтер. Без үзебезне дәүләтчелек халык дибез. Без үзебезне Россия Федерация эчендәге бердән-бер урыстан башка үз дәүләтен тоткан халык дип әйтәбез. Менә без ул тарихи хәтеребезне югалтсак, минемчә без үзебезнең милләтебезне югалтабыз. Шуңа күрә хәзерге көндә безнең алдыбызда иң зур бурыч менә шул тарихи хәтерне сакларга һәм менә безнең тарихыбызга барган басымнарны, тарихи мифларны, спекуляцияларга без минемчә каршы торырга тиеш. Менә ул вакытта без каршы тора алсак, без милләтебезне саклыйбыз, республикабызны саклыйбыз. Һәм милли тарихыбызны өйрәнүдә Фаяз әфәнде сезнеңчә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Беләсезме, татар халкының бүгенге торышы эчендә, киләчәктәге торышы эчендә беренче чиратта татар зиялылары җаваплы. Татар зиялылары без саклап кала алабыз милләтне. Шуңа күрә бик игътибар бирергә кирәк үзебезнең саф татар зиялыларын булдыруга һәм үстерүгә. Чөнки гуманитар фәннәр белән шөгыльләнүчеләр иң беренче чиратта борчыла татарның бүгенге һәм киләчәк тарихы өчен мәдәниятне саклап калырга кирәк. Телне, тарихны һәм мәдәният. Юнус әфәнде, килешәсезме? Моң дип әйтәләр иде. Монда тагын бер нәрсәне онытырга ярамый һичкенә дә. Дин. Әгәр дә безнең ислам дине булмаган булса, 1552 елдан соң безнең милләтебез юкка чыккан була иде. Шуның өчен 1552-дән соңга татарларның исән калуы шуңа гына бәйле. Бүгенге көнне аякка басып килә икән. Шул ук дини фактор бүген. Телгә каршы башланды хәрәкәт башланды. Җавапны кем бирә? Күпләп менә безнең дини әһелләребез. Күп җирләрдә мәдрәсәләр ачыла яңадан. Курслар, татар телен өйрәнү курслары Татарстанда гына түгел, күрше өлкәләрдә, Ульяндә, Екатеринбургта, бик күп урыннарда җавап менә
Мында дини факторнан тұрға ярамай ешкіне де. Мұсылман болып қалу, ол тіліңі де сақлау деген сөз, өзіңі де сақлау деген сөз. Міне, соның үшін менімше, мында тарихи хатыр білән бірге, міне сол шайбірлерді бірләштіріп қарау керек бізге. Демек, келесі елға ТССР ұйышуға 100 ел, өткенебізді ұнытмышы, келешегіміз яқты болсын еді деген тілекте сау болашабыз. Исәнлікте көрішірге ясын. Иншалла.